أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Müslüman kardeşlerim, min bugün şuşa mümkünlükten faydalanıp Kur'an ayetlerine to'xtalib ketasim kela, va'zimda şuşa ayetlerin tefsirini bilesim kela. Indi eng birinchi şuşa Kur'an ayetlerine to'xtalgancha min o'zimga ham sizga nasihat etasim kela, esga tushirasim kela. Kur'an ol Allohning bizga murojaati. Kur'an ol Allohning so'zi. Shunga ko'ra Kur'an ol bizni tarbiyalaydi. U bizga narsa bilandir kisata, kengash beradi. Нәрсәндер буйра, нәрсәндер тыйра. Һәм нинди генә аят булса да, без мөселман кеше, иман китергән кеше, Коръан аятына, Аллаһның сүзләренә җавап бирергә тиешбез. Нимә кисәтә икән, без моннан тукталырга тиеш. Нәрсәндер аңлата икән, без шул фикерләрне үзебезгә дөрес дип алырга тиеш. Нәрсәндер буйра икән, без үтәргә тиеш. Шуңа күрә Аллаһ Тәала Коръанда инде Бакара сүрәсендә иманлы кешеләрнең турында сөйләгәндә, иман китерүчеләр турында әйткәндә, Аларны сыйфаттан әйткәндә, нәрсәгә иман китерә соңыннан әйтә, ул кешеләр шуннан нәрсә ди? Сәми'на ва атa'на. Ягъни иманлы кеше ишеттем, я Аллаһ, ва атa'на, сиңа итаат итәм. Һәм һәр аятка без шулай җавап бирергә ди. Сәми'на ва атa'на. Нәрсә таләп итә, шуңа итаат итәргә тиеш булабыз инде. Инде Коръан аятлары шундый аятлар, сүзләр, алар һәр вакытта кыямәткә хәтле һәм кешенең дә гомерендә булсын, кайсы вакытта син Коръанны укыйсың икән бүгән, ул бер төрле аңлашыла. Икенче көн ул икенче төрле тәэсир итә. Чөнки безнең тормышыбыз үзгәрә, вакыйгаларыбыз үзгәрә, яшькә карап, кичергән вакыйгаларга карап, Коръанның аятларының тәэсире бүген бер нәрсә аңлашылмаса, тәэсир итмәсә, икенче көнне ул нәрсә сиңа ачыла һәм тәэсир итә. Әлбәттә, мәсәлән, Аллаһ Тәала искә төшерә икән үлем турында, үзенә кайту турында, җавап бирү турында, менә яшь вакытта бу аятларны укыйсың да, ул сиңа мәгълүмат шикелле, ниндидер бер тәэсире була, кыямәт көне була, Аллаһ каршына барасы бар, үләсе бар, җавап бирәсе бар, ул тәэсир итә. Ләкин бу тәэсирне чагыштырып булмый. Инде кем реанимациядә ята, кемдер авырый, кемдер уже сизә, тормышы үтеп бара, 80 ел яшәде, һәм үлем якын. Бу аятны укыганнан соң алар икенче тәэсиренә, бу Аллаһ Тәала әйткән аят, һәрбер мәхлук анда җан үлем ачысын татыячак ди. Аллаһ каршына кайтасыз, җавап бирәчәксез, гамәлләр өчен җавап бирәсез дигән аят укыганнан соң аларның күзләренә яшь килә, күңелләрендә курку барлыкка килә. Бу чагыштырырлык түгел. Яшь кеше белән карт кеше арасында ул икенче төрле тоя. Һәм реанимациядә аңа әйтәләр, или син моннан терелеп чыгасың, ул үзе дә белә, или үлә, үлемне тоя, өстендә тора. Әлбәттә бу аятлар бу кешедә курку ята һәм ниндидер тәүбәләргә китергә мөмкин, җыларга мөмкин, башка төрле тәэсир итәргә мөмкин. Шуңа күрә әйткәнемчә, һәр бүген бер төрле укыдым бер аятны, ул сиңа бер төрле тәэсир итә, икенче көнне икенче төрле тәэсир итә. Шул ук аят тәэсир икенче, чөнки син икенче көнне ниндидер кайгы кисердең яки башка бер вакыйга булды. Шуңа күрә Коръан ул һәр вакытта безгә тәэсир итә торган сүзләр. Инде менә бүгенге кагыла торган тема ул нәрсә дигән сүз? Тормышта уңышка ирешү. Бу сүзне без беләбез, уңышка ирешү. Һәм бу сүзне сөйләмдә кулланабыз. Бүгенге көндә уңышка ирешү төшенчәсе ул аерыла кешеләрдә. Әлбәттә, иманга килеп, кыямәт көненә ышанган, Аллаһ каршына кайтуга ышанган кешеләрнең тормышта яшәү, уңышка ирешү төшенчәсе бер төрле, һәм инде кыямәтне бөтенләй инкар иткән, бу дөнья белән генә яшәгән, яшәешне бу дөнья белән чикләгән кеше, аларның уңышка ирешүе икенче төрле. Чөнки бу дөнья белән генә яшәгән кешеләрнең уңышка ирешү бу дөнья күзлегеннән генә күрелә. Һәм әлбәттә, менә тирә-якта күпчелек кешеләр имансыз булу сәбәпле, ягъни әле иманга килеп тә, мөселман була торып та, кыямәт көне була дип ышана торып та, ләкин инде әгәр дә син үләсен онытсаң, аны турында уйламасаң, шушы кыямәт көнендә турында уйламасаң, яки кыямәт көне турында вакыйгалар турында тиешле хәбәрләрен булмаса тиешле дәрәҗәдә, син инде әлбәттә менә бу кешеләргә бу дөньяви фикерләр күбрәк тәэсир итә. Һәм кешеләр дөньяви уңышны ирешүне менә шушы ялгыш
кешеләрнең фикере белән фикерли башлыйлар. Мөселманнар арасында да шушы фикер мөһимгә әйләнергә мөмкин. Ягъни уңышка ирешүне бу дөнья тормышында икенче төрле күз алдылар. Инде бүгенге көндә әгәр дә без кеше күрсәк, уңышка ирешү нәрсә ул? Ниндидер сарайлары бар, өйләре бар, яхшы өйләре бар, машиналары бар, байлыклары бар, балаларын теләгән җирдә укыталар, ял италар, ниндидер менә шушы әйберләрне без аларда күрәбез икән, нәрсә без әйтәбез, о нинди уңышка ирешкән кеше дибез. Һәм инде мөселманнар да шулай. Менә мөселманнарга да бу тәэсир итә, тирә-яктагы әйткәнемчә күпчелек кеше шушы фикер белән яши икән, мөселман кешеләр түгел, һәм безнең тирә-яктагы кеше димәк менә шу фикер белән яши. Аларның уңышка ирешү бу дөнья белән бәйле. Ул әлбәттә ниндидер матди байлыклар, дәрәҗә, байлык шушыңа бәйле. Кайдадыр ял итә алуы, кайларгадыр барып, һәм инде мөселманнарга да бу тәэсир итә. Карыйсың, мөселманнар да шул ук нәрсә яши, дөнья белән яши. Нәрсәгәдер ирешергә тели, байлыкка омтыла, көннән-көн тору шартларын яхшырта, машиналарны алыштыра, ял итәргә тырыша. Бүген карыйсың, менә шушы фикер шуны хәтле тәэсирле, бу инде бу яшәү максатына әйләнеп бара. Кемнәрдендер бу яшәү максаты бу дөньяда. Чөнки ул бу дөньяны яшәүне бу дөньяда гына күз алдый, һәм менә бу дөньяда яшәп калырга кирәк, һәм аңа шушы фикерне әйттеләр. Уңышка ирешергә кирәк, уңышка ирешү инде ул менә ниндидер әйткәнемчә балаларны кайдадыр укыту, ниндидер дәрәҗә, машина, байлык дөнья белән генә бәйле. Һәм инде бездә балаларыбызны тәрбияләгәндә шулай дибез. Әгәр дә игътибар итсәк, балаларыбызга нәрсә юнәлтәбез? Менә монда укырга кирәк. Бу уку юлын бетерсәң, син дәрәҗәле буласың, һичшиксез югары белем алырга кирәк, ниндидер күтәрергә кирәк, машинам булса, квартирам булыр, менә бу профессиягә ия булсаң дип, без балаларыбызны шушы дөньяга юнәлтәбез мөселманнарны. Һәм тырышабыз, укытабыз. Әлбәттә бу кирәк. Ләкин бу максатка, ниндидер яшәү максатына әйләнергә тиеш түгел, табына торган. Чөнки әйткәнемчә, имансыз кешеләр, иманга ирешмәгән кешеләр, аның бу табыну нәрсәсенә әйләнде. Илаһы нәрсә ул? Мөселманнарның илаһысы Аллаһ. Ләкин илаһ ул мөһим булган, нәрсәгә син тормышны башлыйсың, нәрсә синең күңелне биләп алды, нәрсәгә син омтыласың, менә бу илаһы була. Шуңа күрә мөселманнарга моны илаһка әйләндергә ярамый. Чөнки мөселманнар асылда мин бит Аллаһка ышанам, Аллаһ минем илаһым дип әйтә дә, ләкин яшәешдә үзе дә сизмәстән сүздә шулай ди, илаһым Аллаһ ди, һәм минем илаһым ла илаһа иллаллаһ, Аллаһ һәм өтер белән китеп бара. Бу да мөһим, бу да мөһим. Бу иман кимчелеге. Шуңа күрә инде без менә бу фикерләр безгә тәэсир итәргә тиеш түгел. Әлбәттә без мондый нәрсәләрне максат итеп, шуның өчен яшәү максат итеп алырга тиеш түгел. Шуңа күрә менә бүгенге аят безгә кайбер нәрсәләрне аңларга ярдәм итә. Хакыйкый уңышка ирешү нәрсәдә буласын? Аллаһ безгә аңлата, ялгышмас өчен. Менә бу ялгыш фикерләр безгә үтеп кермәсен өчен. Аллаһ Тәала шушы Гимран сүрәсе 85-нче аят, Аллаһ Тәала нәрсә ди? Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Куллу нафсин заиқатул маут ва иннама туваффауна уджуракум яумал қиямah. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور دي الله تعالى. Инде кыскача мәгънәсен әйткәндә, беренче Аллаһ Тәала әйтә, һәрбер җан ди үлемне татыячак ди. Икенче без инде шулай мәгънәви җөмләләр белән бүлеп һәрберсен карап китәрбез. Һәм Аллаһ Тәала әйтә, вәләкин ди һичшиксез шулай ди, яумал кыямат көнендә генә сез үзегезнең тиешле әҗрегезне тулысы белән алып бетерәчәксез ди. Ягъни тулысы белән үзегезнең әҗрегезне гамәлләре өчен кыямат көндә генә алып бетерәчәк ди. Һәм Аллаһ Тәала әйтә, һәм ди, кемдә кем шул көнне, кыямат көнендә җәһәннәмнән котылып, җәннәткә кертелсә ди, фақад фаза. Шул уңышка ирешкән була ди. Шушы кеше уңышлы була ди. Аллаһ Тәала әйтә, һәм ди, бу дөньядагы һәр нәрсә ди, ул фақат ләззәтләнү белән алдану ди. Матаъул гурур. Шулай әйтсәм дөрес буладыр, Аллаһ алам. Ләззәтләнү белән, менә бу дөнья белән мавыгы белән, шушы дөнья белән яшәү белән, шунда ләззәт аласың. Һәм фақат ул, ләкин бу алдану ди. Менә шуның белән алдану ди Аллаһ Тәала. Фақат шулай гына ди Аллаһ Тәала. Башка бер нәрсә дә түгел ди. Инде
Müslüman kardeşlerim, менә хәзер һәрбер аят бит ниндидер бер безгә фикер бирә асылда. Һәрбер сүзе мөһим. Менә шушы сүзләрдә нечкәлеге Коръәннең тәфсирендә инде. Менә беренче аятны карыйбыз. Куллу нефсин зайкатул маут ди Аллаһ Тәала. Bu ayat ялгышмасам 3 җирдә менә шушы үлемгә кагылышлы аятлар бар. Аллаһ Тәала шушы аят белән башлый. Шушы җөмлә белән куллу нәфсин зайкатул маут. Аннан соң инде үлемгә кагылышлы, үлемнән соң булачак бер вакыйга кагылышлы фикерләр Аллаһ Тәала безгә җиткерә. Ләкин бу аятта да Аллаһ Тәала тутты да безгә әйтте, һәрбер җан үлемне татыячак диде. Асылда Аллаһ Тәала нәрсә диде? Менә үләчәк димәде, татыячак диде. Һәрбер җан татыячак диде. Шундый сүз әйтте, татый, үлемне татый җан. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, без үлем нәрсә ул? Асылда үлгәндә җан тәннән аерыла, булаймы? Һәм инде безнең җаныбыз үлми асылда. Менә үлем халаты ул нәрсә дигән сүз? Җан шушы тәннән Аллаһ Тәала бер вакыты җиткәч шушы аерылганда кешенең тәне шундый авыр халәткә киләчәк. Бик авыр кичереш кичерәчәк тәнендә була, кичереш. Һәм инде әлбәттә җан менә аерылганда ул бит моңа хәл кичермәгән халәтне кичерә җан да. Моңа хәл булмаган вакыйга һәм менә шушы җан белән тәннең кичерешләре. Менә шушыны үлем халәте ди. Менә шуны Аллаһ Тәала әйтте, җан татыячак диде. Тәндә кичергән газапны татыячак. Һәм үзе бу яңа вакыйганы тойганда кичерәчәк. Шуңа күрә үлеп ниндидер бер юкка чыга дигән сүз түгел. Аллаһ Тәала әйтмәде, үләчәк, юкка чыгачак димәде. Татыячак диде, үлемне татыячак диде. Бу вакыйганы кичерәчәк, ягъни менә шушы сүз белән әйтте. Шунда шушы вакытта һәр җан аңлаячак, бу дөнья тормышы вакытлыча булган бер сынау гына булган икән. Менә үлем шушындый нәрсә, ягъни үлем ул шундый халәт, җан тәннән чыкканда тәннең кичерүе һәм инде җанның кичереше. Ләкин бу дөньяда моны белән бер нәрсәне дә чагыштырып булмый. Тәннең газабын үлем халәтендә кичергән бер нәрсә белән чагыштырам. Кайбер вакытта әйтәләр, кешеләр шундый авырулар кичерәләр, шундый сыздаулар кичерәләр. Тоела инде моннан да авыр газап юк тән өчен. Менә нәрсә генә булса да бу дөньяда кеше нинди генә авыр кичерсә дә аның тәненең бер кисәгенә орта. Бер теш кенә сызый башлап карасын, бер урын гына, бер теш урыны гына. Ләкин инде безгә тоела моннан да каты авыру юк. Кешеләр инде ниндидер бүген замана авырулары бар, бик каты шундый тәннең сыздауларын кичерәләр. Һәм тоела, менә ул бит тәннең бер урында гына булган авыру. Нәрсә генә булса да, кемдер аяк авыртты, ниндидер шеш булды, бүген онкологиялар бар айрым җирләрдә. Ул шул җирдә бер урында булган авыру гына. Белегез, үлем ул шундый авыру, җан чыкканда тәндәге һәр клетка бер генә урында юк, бер генә клеткада юк авыру кичергәне. Дөньяда башка любой авыру нинди генә зур булмасын, кешеләр кайбыракта пешә, тәннең күбелеше пешә. Ул бит бер урыны гына. Бер айрым бер клетка, бер урын тупланмасы гына авырта. Үлем ул бер нәрсә белән чагыштырмый торган. Бу халәт һәр клетка авыру кичерәчәк һәм бу дөнья белән чагыштырып булмый. Һәр кеше моны үтәчәк. Шуңа күрә инде, чөнки җан бүтән җирдән шулай тартып ул чыгачак аерылып. Аллаһ Тәала җиңеллек бирсен һәрбер кешегә инде. Шуңа күрә икенче яктан Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Һәрбер җан дидек. Җан димәдек, җанга һәрбер җан диде. Димәк, бу һичшиксез һәр кешегә киләчәк халәт. Моннан беркем дә калмый дигән сүз. Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Һәрбер җан беркем дә кала, беркем дә әйтә алмый. Мин инде бәлкем фән алга китәр дә, бу бит шулай әйтәләр, кешеләр мәңгелек яшәячаклар, ниндидер фикерләр әйтәләр, булмаган. Аллаһ Тәала кисеп куйды. Юк. Һәрбер җан үлем ачысын татыячак. Шуңа күрә бу һичшиксез килә торган, һәр кеше кичерә торган халәт булачак бер яктан. Һәм моның белән бу аят белән Аллаһ Тәала безгә белдерә. Бу дөньядагы тормыш ул вакытта билгеләнгән. Аның ахыры бар. Ахыры булачак. Ахыры нәрсә? Үлем. Һәрберсе татыячак. Шушы үлем белән бу дөнья тормышы бетәчәк. Һәм инде бу алдан без беләбез, Аллаһ Тәала тарафыннан билгеләгән һәм аның озынлыгы билгеләгән. Һәм күрә бу дөньяга килгәнче без белмибез, без белмичә яшибез. Әгәр дә белсәң туганда, син 50 ел яшәгән, 80 яшь
yıl yaşayacaksın bilesin iken bu dünyada yaşap bulmuyor bittiğinde. Şuna göre bu sir. Allah Teala bunu bizge sir etti. Biz bilmiyoruz. Belki bizning irtagadir. Belki azgina umr qolgandir. Biz onu bilmiyoruz. Biz yaşayız. Bu dünya planları bilen yaşayız. Lakin bilirge tiyişmiz. Bu ölüm her kişiye kileşek. Hem ol bizim turmuşumuzni şekleyecek. Bizim turmuşumuz şekleyen hem ol belgilengen. Bu dünyaya kelgan şey. Biz bunu o'zgarta olmaymiz. Endi mana buni unutmaslik kerak. Shunga ko'ra Alloh taolo bir ko'p yerda bizga esga tushira o'lim turida oyatlar bilan. Mana bu oyat bilan unutma bandam. Alloh taolo esga tushira. Har bir jon o'limni tatayacak. Har biriz o'lashaksiz. Alloh taolo har bir belgilangan shu vaqtda o'lashaksiz. O'limni kechiktirib bo'lmay, shuni istaktirga qo'sha. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, o'zingiz nafs tilaklaringiz, dunyoviy maqsadlaringizni kesish uchun o'limni yashaysiz qolasiz dedi. Lekin biz yashaysiz qolmaymiz. Ham shunga ko'ra buni unutuv sababli даже musulmon kishida agarda o'limni kun sayin bugun unutdin, o'lim turida esga tushirmadin. Bugungi kun demak sen bugungi kunin o'tashak, mana bu dunyo bilangina. Dunyoviy maqsadlar bilan nisadir planlar. Sen o'limni unutding, o'lasini unutding, sen narsadir shundan dardlanib yuriysan, mangilikka kelgan shekilli nidir planlar, maqsadlar oxiratni unutasan, ham oxiratga ziyon keltirasan. Sen atıyorlar, men nidir namazlar, ibadatlar qilsam, dunyoma ziyon kelar, o'ngishga erisha olmayman deb sen bu dunyo bilan mashg'ul bo'lasan. Shunga ko'ra azma ko'pmi, mana o'limni unutuv, даже imonli kishiga da u ziyon keltiradi. Shunga ko'ra Alloh taolo doim bizga uni istatirga qo'sha, ham o'zida esga tushira, ham bunda aytganda kulli deganda, har bir jon deganda Alloh taolo narsa aytdi, har bir jon o'lashak. Kimgina bo'lmasin, kishi bo'lsin, jin bo'lsin, farishtalar behisob shu farishtalar turli vazifa boshqaruvchi birsigina da qolmay, butun maxluqda o'z vaqtida yetkach, bilgan vaqtda o'lashak. Ham aslida Alloh yaratgan har narsa bitashak. Har narsaning o'zining xos joni bor. Ya'ni yashayishi to'xtalashaq deb aytdik. Даже tog'lar, ağaçlarında har birisining umri cheklangan. Allohdan boshqa bütün maxluqning vaqti cheklangan. Boshi bor, oxiri bor. Ham shu qiyomat narsa bo'lar. Bütün kimlardir bit qiyomat kunida da bo'lacak. Kimlardir qiyomat kuni tug'anda shu vaqtda yashagan kishilar bo'lacak. Alloh shu kunni o'lashak. Lekin ondan so'ng kitap bütün farishtalar, bütün narsa Alloh taolo jon olib bitirgach, G'azrail farishta bütün maxluqni jonini olib bitirar, Alloh taolo so'ngini uning jonini olar. Ham bo'lacak vaqt Alloh bir o'zi qolacak. Bir o'zi yangidan ondan so'ng endi tirilib bo'lar. Shunga ko'ra Alloh taolo bu oyatda mana bizga o'limni esga tushirdi. Ham shunday qisqachagina ma'lumotlarda berildi. Agarda biz bu oyat turida o'ylab o'tirsak, o'ylab qarasak, shunday ko'p ma'lumotlarni berdi. Endi demak bu dunyo unutmasga kerak, mana o'lim muhim. O'limdan so'ng bo'lacak narsa muhim. Bu dunyo ana muhim tugul. O'lgandan so'ng narsa bo'lishi muhim. Ham Alloh taolo ayta, ham shu qiyomat kunindagina siz o'zingizning amallaringiz uchun ajr savobni olib bitirashaksiz deydi Alloh taolo. Endi bu oyatlardan biz narsa o'zimizga anlarga teyish. Narsa anlaylar biz. Oshiqmaycha Alloh taolo bizga narsa yetkirga teyish. Har so'zga qarab endi. Bu Alloh taolo bizga birinchidan va'da qildi, qiyomat kuni turida aytdi. Demak qiyomat kunida olib bitirasiz, demak qiyomat kuni hech cheksiz bo'lacak. Qiyomat kuni u g'adillik kuni. Alloh taoloning bir sifati bor. Biz g'adil deymiz Alloh taolo. Ya'ni bu dunyoda g'adillik yo'q. Narsa sababli g'adillikni o'rnashtirishni Alloh taolo bu dunyoda kishiga topshirdi. Dunyoni kishiga Alloh taolo komil etib yaratdi-da, bizni komil etib yaratdi-da, shu tartibni ko'rsatdi, yashash tartibini Alloh taolo bizni yashata, biz shu o'tishimiz, yashaymiz. Ham bu dunyoda g'adillik qilna Alloh sababli tugul. Mana shu kishilar sababli, kishilarning qumsizligi, boshqa shu nachar sifatlari sababli kishilar endi shu g'adillik yo'q bu dunyoda, bo'la olmaydi. Hamma ko'ra lekin Alloh taolo g'adil. Alloh taolo va'da qildi. Qiyomat kuni bo'lacak. Ham shu qiyomat kunida Alloh taolo g'adillik unashtiradi. Ham Alloh taolo bundan ko'rina, demak har kishi bu qiyomat kunida mana shu har bir maxluq o'lim ochisini totayashak, ham har birisi qiyomat kunida o'zining tegishli ajrini olib bitirashak. Gunohli kishi ekan, gunoh ishini olib bitirashak.
һәм инде изге кеше икән, изге кеше өчен. Аллаһ Тәала башка, мәсәлән, Зилзалә сүрәсендә дә Аллаһ Тәала әйтә: "Фәмән яъмал мithqala зарратин хайран яра, ва ман яъмал мithqala зарратин шарран яра". Аннан алда Аллаһ Тәала әйтте: "Яума изи яздурун насу аштата лиру аъмалахум", ди. Ягъни ул шундый көн, кешеләр киләчәк төркем булып, нәрсә? Шушы аларның гамәлләрен карар өчен киләчәкләр, диде. Шундый көн, кыямәт көнне җыйналачак, һәм Аллаһ Тәала әйтә: "Кемдә кем кылса мithqal зарратин хәерле эш, яраху, ул аны күрәчәк. Кемдә кем мithqal хәтле зулым кылган булса, ул Аллаһ Тәала аны да күрәчәк", диде. Мithqal дигәндә кичкенә генә. Ягъни шундый гаделлектән бер нәрсә онытылып калмаячак. Беркемнең бер изгелеге дә онытылып калмаячак. Гөнаһ эшләде икән, кичкенә генә мithqal. Ул бик кичкенә, ул акта санала. Бүген әйтергә була: "Антым". Бәлкем инде фәндә тагын да кичкенә бер нәрсә бар икән, атом хәтле. Микроскоптагына күрә, аннан да кичкенә нәрсә беләсе икән. Димәк, шуны хәт изгелек кылган булса, ул аны күрәчәк, җәзасын алачак, һәм шуны хәер кылган булса, ул анда алачак, диде. Димәк, бу аятта Аллаһ Тәала вәгъдә кыла. Һич шиксез шулай булачак. "Ва иннама туаффауна уҗуракум йаумал қияма". Спална дигән сүз бар. Тулысы белән алып бетерәчәк, диде. Димәк, бер әз генә дә монда ялгышлык булмаячак. Һәм шулай ук монда Аллаһ Тәала әйтә, менә бу сүз белән әйткәндә, фәкать, ди Аллаһ Тәала, фәкать кыямәт көнендә генә кешеләр үзләренең гамәлләре өчен әҗирләрне алып бетерәчәк, тулысы белән, ди. Димәк, менә монда тагын бер Аллаһ Тәала әйтә, димәк, әле кыямәткә хәтле дә, барзакта да, бу дөньядан киткәннән соң да, барзак дигән тормышта да кешеләр бераз өлешен шушы җәзасын алачак. Изгелек өчен изгелек белән, рәхәтлек белән барзак тормышында, һәм инде гөнаһ, ниндидер гөнаһлар өчен җәза рәвешендә, ниндидер җәза шушы барзакка, барзак тормышына туры килә торган җәзаны шулай ук алачак. Вәләкин тулысы белән алып бетерә кыямәт көндә. Димәк, монда инде галимнәр әйткәнчә, менә бу аятта барзак тормышының булуына бер дәлил бар дип әйтелә. Чөнки Аллаһ Тәала әйтә, кыямәт көнендә тулысы бар. Димәк, ниндидер өлешен алачак дигәндә, барзак ул нинди тормыш? Ул бу дөньядан соң, менә шушы үлемне татыганнан соң, җан тәннән чыкканнан соң, менә үзе бер яшәү рәвеше, барзак дип атала. Аллаһ Тәала барзак тормышы турында Коръәндә әйткәндә, аларның арталарында киртә, ди. Барзак тормышы нәрсә? Бу дөньядан менә җан чыкты да күчтен, һәм Алла бу дөнья белән шушы барзак тормышы арасында киртә. Һәм бу кыямәт көнне хәтле шулай була, ди. Аллаһ Тәала кыямәт көнне хәтле киртә. Бу инде бу дөньяда без җан тән белән яшәсәк, барзакта җан тәннән аерыла. Ләкин беренче вакытларда бу бәйләнеш бар. Ниндидер бәйләнеш бар җан белән тән арасында. Без инде үз акылы белән, тулысы белән моны күзаллап, дөрес итеп аңлап бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә барзак тормышы турында хәбәрләр бик әз, чөнки кешенең акылы шуннан артыкны аңлап бетерә алмый. Димәк, бу дөньяда кылган кайбер гамәлләр өчен кеше анда яки җәза, яки Аллаһның рәхмәтендә булырга мөмкин. Шулай ук бу аятлардан аңлашыла, бер өлешен без әйттек барзакта алачак. Димәк, әле бер өлешен бу дөньяда да ала. Уйларга ярамый. Менә Аллаһ Тәала безне шушы Коръән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аша, ягъни башка пәйгамбәрләр аша гел кешеләрне хидаятләп торды, хидая җибәреп, һәм ихтияр калдырды. Бу Аллаһ калдырган ихтияр. Син моны калый яши аласың, яки син үзеңнең нәфес теләкләре белән, башка фикерләр белән булсын, башкача яши аласың. Аллаһ Тәала калдырды бу мөмкинлекне. Аллаһ яшәтә барбыр сине. Шуңа күрә син сайлый аласың, ихтиярың бар. Ну, уйларга ярамый. Әгәр дә мин, менә ихтиярым бар, мин болай яшим. Аллаһ юлын сайлап яшәсәң, бу дөнья тормышы да бер төрле бара. Һәм инде син әгәр дә башка юлны сайласаң, ялгыш юлны сайласаң, бу тормышта бара. Ләкин аның айырмасы бар. Чөнки гөнаһлар эшләп, ялгышып яшисен икән, бу дөньяда аның тәэсире булмыйча калмый. Кыямәт көненә генә калмый. Монда Аллаһ Тәала шулай менә шул фикерендә әйтә, һәм башка аятта да Аллаһ Тәала, мәсәлән, бер аятта әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ла нузиқаннахум минал азабил адна дунал азабил акбар лааллахум ярҗиун". Аллаһ Тәала
әйтте, hiç şeksiz de zor gazaplar birer aldığından de biz alarga hiç şeksiz kişiler gazapını tatırga bireşek biz nerse lagallahum yerciun de belki Allah doğru yolga kaytarırlar de. Şuna göre günah işledin iken bu dünyada, anın bu kıyamet gününde bar günahlar Allah Teala cehennem va'da kıldı. Şuna göre doğru yol nerse ol? Allah Teala bütün üstünü gösterdi. Mana ötesen şulay bula. Bu günahga yakın kelme mana işlesen şulay bula. Zor günahlar var. Allah Teala açıktan açık aytdı. Bu kıyamet günde cehennemge kitiren. Indi kişi bile tura, lakin işli tura. Şuna göre kıyamet günde cehennem bunun için. Velakin indi bu dünyada da bu tesisiz kalmıyor. Allah Teala aytdı bu va'da kılınan zor gazap Allah'a bulaşacak kıyamet günde. Allah Teala biri bitiret olası bilen. No bir bu dünyada alacak. Bir ayttık Allah Teala barzakta birecek. Nindir günahlarga no bir küp müdürlüşü bu dünyada bulmayacak kalmış. Çünkü Allah Teala aytdı. Hiç şeksiz zor gazap va'da kılınan bu günahlar sebeple erişken şey biz alarga kichkine gazapta beremiz de. Nerse şimdi Allah Teala. Bu da Allah'ın rahmeti. Allah Teala taşlamay. Doğru yolunu bugün saylamadı. Biz de bit. Tuğandan doğru yolda tugul. Kimlerdir köpmedir yaşadı. Günahlar adaşıp, yalgışıp, sataşıp yerdik. Bizge şol yolumuz dürüş şekilde buldu. Nindir bir günü biz doğru yolga kirip gittik. Turmuşumuzni özgerttik. Biz bunu unutturga tiyiş tugul. Biz belki kimdir 50 yaşka haklı. Nindigine günahlar işlemedi. 30-40 yaşka haklı. Nindigine günahlar, nindigine yalgışlıklar işlemedi. Allah bizni yarata. Allah özünün mahluklarını yarata. Allah bizni taşlamadı şu vakitte da. Şuna göre bugün kildiğiniz iken Allah Teala şükür kılığız. Allah Teala bizge sabır kıldı. Allah Teala'nın sabırlığı şeksiz. Günah şitirdik. Allah Teala bizni taşlamadı. Hemen bizni yöneltip durdu. Kimdir şiradı, kimdir vaaz kıldı. Allah Teala yardım etti. Turmuşumuz bardı. Allah Teala sabır kıldı da bir günde biz kildik. Şuna göre indi elbette Allah Teala mındaydı. Belkim değil. O kişiler turuyga basırdı. Mine şu şimdi vakigalar bilen. Eğer de turmuş eybet var iken kişi aslında turmuşunu özgertmiyor. Şu ama her biri bizden dinge kilin sebebini karasak turmuşta nindir bir vakiga buldu. Bizni uylanırga mecbur etken. Bizge şu yerdem izlegen, biz şu yalgız, yerdemsiz, muhtaç bulup kalganını tıyıp şu aptırap kalgan vakitte biz Allah'ın tıydık hem Allah'a şu yöneldik. Şu vakiga bulmayışa bulmayın. Aytganimcha, agar da kishinin turmushida bir nindi mashaqqati ekan, u haqiqatda to'g'ri yo'lga kelmaydi. U o'ylanmaydi, chunki anga turmushi butunisida aybat, dinsizda bek aybat bor. Mana Hasan al-Basri degan tabiinlardan bek zo'r alim bo'lgan. Bizning imomlar shekilli Abu Hanifalar, ular hatto Shafi'iylar shu zo'r chin mujtahid alimlar, bugun bir kimda u darajaga yeta olmaydi. Zo'r alimlar anın bugün mezhebi kelip gitmedi. Yani tulusu bilen ol kullanılan usullar kelip gitmedi. Lakin bir kup anın şu fetvaları, fikirleri dinden çıkıp aytken bizge erişti. Hem o yaş kitaplarda çıralamız. Alimler ana tayana Hasan al-Basri aytdı dep. Mena bir yerde anın bilen bulgan bir vakiga tesir etti. Bir kişi anı bir katı rencitken. O zamanın bir zor alim aytganmış. Bir şunday dindar kişi ana jabrlaw şunu hal bulgandır indi. Eğer de o kişi ol şunday tesir etken bir katı jabrlagan bula bitandı kişiler bir zor zulüm kılalar, jabrliler. Bu indetege hatagana tugul alar içki dünyası şunday. Hem olanga dua kılgan. Duasında nerse degen kul ko'targanda ya Rabbim bu bendenge uzun ömür bir, boylık bir, selametlik bir degen. Yani Müslüman kişi başka kişiye naşarlık dilemiyor. Aslında falan mı? Ama bunda qaraybiz, ol dua kılgan bu kişiye bütün kişi, köpçülük kişi umtulgan narsani soragan. Ya Rabbim bana uzun ömür uzun bulsun. Benim baylığı artıp dursun. Hem bu selamet bulsun, avurmasın degen. Mene bu kişi için, mene bunday kişi için bu dua ölüm. Bilip durur. Çünkü o bugün şu bozukluq derecesinde lakin onun günden gün eğer de ömrü uzun bulsa, günden gün baylığı artıp dursa, o bir qaşanda avurmasa, o bu dinge bir qaşanda kelmey. O tüpke batqandan bata. O tağında köp günahlar kıla, tağında to'g'ri yo'ldan yarag'roq kete, hem o tağında kıyamet gününde cehennemnin en zor gazabına erişecek. Bu dünyada da onun meşakkatleri bulan, barzakta da o gazap kılınacak, hem kıyamet gününde de cehennemin en tübüne çeşecek. Şu an göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, sizin en hayırlınız dedi, imanlı bulup, izi ameller kılıp, uzun ömür yaşayan dedi. Çünkü
изгелек кылып, изге кеше дөньяда күбрәк булса, изгелек җир йөзендә күбрәк таралыр иде. Шуңа күрә без кайбер вакытта бик яхшы кешеләр киткәндә югалтуны тоясың. Бу кешене шуны хәтле урын алып торган, ул яшәгәндә шуны хәтле изгелек аның тирәсенә таралып торган, һәм без аны тоябыз. Һәм шуны шикелле мондый гөнаһлы кешеләр китсә дә, кеше ниндидер бер шундый залим кеше китеп барса, кешеләр тынычлап кала, бер аның белән бергә зур зулым китеп бара аның тирәсе яныннан. Шуңа күрә менә ул аңлау сәбәпле ул бер яктан бик яхшы дуга кылган. Бunda бит гөнаһлы түгел ул. Ул бит аңа начарлык теләмәде. Но асылда бу аны төпкә төшерә торган. Тагын да төпкә, тагын да гөнаһка, тагын да җәһәннәм төбенә төшерә торган дуга аның өчен. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, әлбәттә Аллаһ Тәала әйтте, бирәчәкмен диде. Үлгәнче Аллаһ Тәала бу сынауларны бирә. Нәрсә өчен? Бәлкем ул кеше туры юлга кайтыр ди. Туры юлга кайтсын өчен бирәчәкмен. Но Аллаһ Тәала монда вакыт кылды. Бу гөнаһлары өчен, димәк, Аллаһ Тәала бу дөньяда без һичшиксез кешеләргә кирәк гөнаһны, теге зур гөнаһ җәза килгәнче кичкенә җәзаны татырга бирәчәкбез диде Аллаһ Тәала. Димәк, бу аяттан без шушы вакытны аңлыйбыз. Димәк, кыямат көне һичшиксез булачак. Кыямат көндә хисап булачак һәм кеше тулысы белән алып бетерәчәк. Һәм менә шушындый фикерләрне без аңлыйбыз инде. Аннан соң Аллаһ Тәала шулай ук әйтте, һәмдә кем менә бу көнне кыямат көнендә җәһәннәмнән котылып җәннәткә кертелсә диде, шушы кеше уңышка ирешкән була. Менә шушы кеше уңышлы диде. Була диде. Бу аят беренчедән асылда иманлы кешегә бу ниндидер менә бу аят укыганнан соң шул көнне мөһим, шул көнне җәһәннәмнән котылып җәннәткә керсәң, Аллаһ Тәала җәннәт вәгъдә кылды. Менә бу мөһим, җәннәткә кертелсә диде, ул уңышка ирешәчәк диде. Бу мөселман кешегә бу аят ниндидер бер күңелен тынычландыра торган, авыр вакытта аят булып тора. Тынычландыра торган нәрсәгә? Чөнки ул искә төшерә. Бу дөньяда син шушы дин юлында тырышканда, дин буенча яшәгәндә үзенең тырышлыгын югалтма. Чөнкелеккә бирелмә. Шушы авырлыклар, мәшәкатьләр, сынаулар килгәндә авырлыкка бирелмә. Бу бөтенесе вакытлыча. Үлем татыячак һәр мәхлук Аллаһ каршына барасыз һәм хисап кылыначак һәм җәннәткә кертелсәң, син уңышка ирешәсең. Син җәннәткә, сиңа җәннәт, син уңышка ирешәчәксең. Бу дөнья тормышы вакытлыча, бу сынавын вакытлыча. Шушы үлем белән синең бөтен бу мәшәкатьләреңә барып киртә киләчәк. Һәм иншалла син сабыр кылсаң, җәннәт белән ләззәтләнәчәксең ди. Асылда мөселман булып яшәү бик авыр. Бигрәк тә мөселманнар әз булган, мөселман булмаган җәмгыятьтә яшәү бу авыррак мөселманнарга, шулаймы? Халал ризык табу авыр, киенеп йөрү хатын-кызларга бик авыр. Кайчан кирәк тә күпчелек кеше икенче төрле тәртип белән, икенче төрле ценностьлар белән яши икән, сиңа туры килмәгән, әлбәттә бу кешеләргә авыр мөселман булу. Балаларны үстергән мәшәкать мөмкин түгел дигән сүз түгел. Мәшәкате күбрәк. Балаларны үстерәсе, семья корасы, халал кәсеп сайлыйсы бар. Кешеләрдән булган шушы тәэсиргә, сүзләргә игътибар итмичә яшисе бар. Шуңа күрә бу мәшәкать авырлык тудыра һәм кеше төшенкелеккә бирергә мөмкин. Ниндидер тырышлыгы кимергә мөмкин. Шуңа күрә бәндә, Аллаһ Тәала әйтә, бу дөнья тормышы вакытлыча. Мөһим, кыямат көндә нәрсә була? Бу сынауларны үтсәң, сабыр булсаң, сиңа җәннәт. Һәм бу менә шушы вакытта ныклык бирә. Бу бит вакытлыча. Яра, бу сынау килде, бу авыру килде, бу проблема, бу кеше белән проблема, бу эш белән проблема. Авыррак, но бу вакытлыча. Мөһим менә тегендә, әгәр дә мин тегендә уңышка ирешмәсәм, бу дөнья ниндидер проблемалар бу уңышка ирешү мөһим түгел. Проблемалар булмыйча, әнә тегендә уңышка ирешү. Менә ул хакыйкый уңышка ирешү була, җәннәт диде. Инде кафир кешеләргә Аллаһ Тәала яңадан искә төшерә кафир кешеләргә. Шулай ук искә төшерә. Бәндә, сиңа үлемне татыячаксың. Һәм инде бу дөньяда син теләсәң ничек яши аласың? Яшә. Мин сиңа мөмкинлек бирдем. Яшә, теләсәң ничек. Ләкин үлем киләчәк. Һәм син бу яшисең, бу дөньяны белән генә яшисең, бу байлык, дәрәҗә, шушы башка нәрсәләр өстен куеп яшисең, бу бит вакытлыча. Бу нәрсәләрнең вакытлыча. Даже бу дөньяда кирәк булмый башлый. Картаеп китәсең,
күрәсендә килми ул нәрсәләр, сәламәтлеген китте, күп нәрсә кирәкми, шулаймы? Шуңа күрә бу нәрсә вакытлыча, үлем аны чикләячәк. Bütün синең дөньядагы бу дәрәҗәңә, байлыгыңа, куәтеңә бер көнне чик куелачак. Һәм кыямәт көненә барып син шушы җәза кылыначаксың. Бу дөньяда шушы яшәгән гамәлләр өчен җәза кылыначаксың һәм җәһәннәмгә кертеләсең. Син җәһәннәмгә барачаксың ди Аллаһ Тәала. Инде менә Аллаһ Тәала шушындый безгә сүзләр белән мөрәҗәгать итеп әйтә. Һәм иң мөһиме нәрсә диде Аллаһ Тәала? Менә шул кеше шул көнне уңыш җәннәткә кертелгән кеше менә шушы кеше уңышлы була. Бу дөньяда уңыш түгел. Һәм асылда бүгенге көндә бу кеше уңышлы түгел дип без беркемгә дә әйтә алмыйбыз. Аллаһ Тәала кыямәт көнне билгеләнә. Кем бу дөнья тормышында уңышлы яшәде. Бу дөнья тормышы аның уңышлы үтте. Бәясе әле кыямәт көндә бирелә. Кыямәт көндә билгеле булачак. Һәм без кыямәт көндә генә бу кеше уңышлы түгел дип әйтәчәкбез. Инде ләкин кешеләр бу дөньяда вакытта менә шушы уңышлы тормыш дигән сүздә без ялгышабыз. Нәрсә ул уңышлы тормыш дигәндә? Шуңа күрә Аллаһ Тәала әйтә бу дөнья тормышын. Бу дөнья тормышы нәрсә соң? Бу дөнья тормышы ләззәтләнү белән алдану гына ди. Менә шушы Аллаһ Тәала бу дөнья тормышына бәя бирде, ләззәтләнү, мал, балалар белән Аллаһ Тәала биргән шушы мөмкинлектән өлкәдә ләззәтләнеп, бу тормыштан, байлыктан, балалардан башка нәрсәне ләззәт бирә бит ул, рәхәтлек бирә. Син ирештең акчага, үй салдың, рәхәтлек, яңа машина алдың, яңа нәрсә алдың, яңа кием алдың. Ниндидер бер ләззәт тиясың, рәхәтлек каядыр барып ял иттең. Булар тыелмаган, ләкин бу табынып яши торган нәрсәгә әйләнсә, кешеләр шуны белән яши. Аллаһ Тәала әйтә, бу тыелган нәрсә түгел, Аллаһ Тәала кисәтә, алдана күрмәгез. Бу дөнья асылда шушы ләззәтләнү белән алдану. Син алданасың, әгәр дә син моңа табынып яши барсаң. Бу синең тормыш максатына әйләнә икән, асылда син алданасың дигән син. Бу алдану шушының белән. Алдану вакытлыча нәрсә белән, китә торган нәрсә белән алдану. Шуңа күрә Аллаһ Тәала бу аятта әйтте, бу дөнья тормышы үтеп китә торган вакытлыча тормыш нәрсә? Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ул ялган шушы нәрсәләр, ялган ләззәтләнү бу, ялган максатлар бу. Аллаһ Тәала безне кисәтә. Без алданырга мөмкин моны белән кешеләр. Һәм безгә бу дөньяда уңыш дип санаган, без омтылып яшаган нәрсәләр асылда бу инде ялгышу булырга мөмкин. Һәм инде бу дөньяда моңа ирешмәү, киресенчә нәрсә? Кешеләр инде бу дөньяда бит инде менә моңа ирештән, бу успех, бу хакыйкать, бу яхшы дип алына. Һәм инде әгәр дә син тормышта нәрсәгәдер ирешә алмыйсың икән, бу әйберләргә кешеләр яшәгән нәрсән, акчаны юк икән, машинаны юк икән, кайдыр барып ял итә алмыйсың икән, мәшәкатьтән чыкмый икән, бу инде уңышсыз тормыш. Асылда кешеләр моны начар дип әйтә һәм ялгыша. Шайтан бурып күрсәтте. Күпчелек вакытта монсысы ялгышу, кемнәр моны белә яши. Һәм монсысы тырышып тормышын алып барган, шушы авырлыкларга сабыр кылган, шикләрне узмаган кеше, дөнья тормышына сынауларны дөрес үткән кеше, бу асылда хакыйкый уңыш кеше. Менә моның хаклык моның ягында. Шуңа күрә бүгенге көндә, ләкин ниндидер бу дөнья тормышында, шушы ләззәт тормышында югары дәрәҗәләргә ирешкән кешеләр күргәндә, без инде аларны уңышка ирешкән кеше дип алар белән сокланабыз, алар белән көнләшәбез. Алар үзләре дә тормышларыннан бик канәгать инде, үзләрен бик уңышка ирешкән кешеләр дип саныйлар, үзләре белән горурланалар. Ләкин без белергә тиешбез, бу дөньядагы бу уңышка ирешү, ялган уңышка ирешү, ул кыямәт көнендә уңышка ирешү дигән сүз түгел. Ягъни алар үзләре шулай әйтә, мин бүген дөрес тормыш яшәдем, димәк кыямәт көнендә дә минем белән бөтенесе дә әйбәт була. Һәм күрә бүген әгәр дә без карасак, телевизордан кемнәр? Менә передачалар бар, бик күп алар. Кемнәрдер чакыралар. Һәм алар күзегенә санаганда успешный кешеләрне чакыралар да, кешеләр җыйнала, шунда җыйналалар, телевизордан күрсәтә, ул тормышын сөйли. Менә ул нинди уңышка ирешкән, нинди юллар үткән, бүген хәзер аның нәрсәсе бар. Һәм бу күпчелек вакытта нәрсә белән мактана? Менә ул яки анда танылган артист, ниндидер аның поклонниклары бар, интернеттан нинди дәрәҗәгә ирешкән, акчасы күп, ниндидер кемнәрне чакыралар? Байлыкта уңышкан, бизнес белән югары дәрәҗәгә ирешкән кешеләрне,
ягъни ниндидер өлкәдә югары дәрәҗәгә ирешкән кешеләрне чакыралар да, нәрсә, күбрәк инде бу дөньяви бергә бәйле, һәм ул нәрсә белән мактанып утыра. Менә мин шундый бизнесмен булса, минем шуны хәтле акчам бар, шуны хәтле квартираларым матур итеп күрсәтәләр, ирештем, менә минем балаларым бар, минем дәрәҗәм бар, депутатларны чакыралар, чиновникларны чакыралар, һәм бу нишәптер уңышка ирешкән бөтен кеше моңа сокланып карап утыра. Һәм инде кемдер көнләшә, кемдер кызыга, үзенең тормышы белән канәгать түгел, менә ул уңышка ирешмәде, аның андый нәрсәләре юк. Бер җирдә дә күргәнегез бармы? Ул 50 ел, 60-70 ел бергә яшәгән кеше, ир белән хатынны, балалар үстергән, яхшы балалар үстергән, тормыш сынауларын үткән, ул простой бер эштә эшләгән, 30-40 елында иген үстергән, кайдадыр эшләгән, заводта эшләгән, чакырып буларны, менә уңышка ирешкән кешеләр дип алар тормышын сөйләп утырамы? Аларга сөйләтәләрме? Буларны тыңлап торалармы кешеләр? Булар уңышка ирешкән булып саналамы бүгенге җәмгыятьтә? Юк. Менә шул кешеләр, алар горурлана һәм алар уйлый, һәм аларны затканда кешеләр киләләр, шундый сүзләр әйтәләр, ул изге кеше иде, ул фәлән иде, ул җәннәттә дип инде алар шулай нәтиҗә чыгара, яхшы группларга салып, бөтен кеше кара нинди матур итеп яшәде, ничек итеп аны заталар, анда меңләгән кеше җыйналар, чәчәкләр, куллар чабалар, һәм анда интервьюлар алалар инде сан, ой, ул изге кеше иде, андый кеше юк, ул шундый иде, шундый, икенче андый кеше юк, бөтенесе мактый, и ул җәннәткә бара дип әйтәләр, җәннәткә китте бу. Димәк, ул бу дөньяда уңышка иреште, шул сәбәпле ул җәннәттә дә уңышка иреште. Астагфирулла. Бу нинди зур ялгышу. Менә Аллаһ Тәала күзенә әйтә. Иң мөһиме, ярар, иманга килмәгән кешегә моны аңлатып булмый. Чөнки ахиратка ышанмаган кеше ахиратны игътибарга да алмый. Ул яши шуны. Вәләкин иң күңелгә тигәне мөселманнар шушы нәрсә белән алдана. Дөньяви шушы әйберләр аларга да максатка әйләнде, мөһим нәрсәгә әйләнде. Шуңа күрә асылда мөселман булган кешеләр намазларын укырга вакыт юк. Ашык-пошык укыйлар, кайберләре кушып укыйлар, кайберләре җомгага киләләр мәчеткә, кайберләре 2 гаеткә генә киләләр. Нәрсә өчен? Чөнки дөньяда уңышка ирешәсе бар. Әгәр дә бу нәрсә белән мәшгуль булса, дөньяда нәрсәдер югалтачак. Ялгыша уңышка ирешәм ди. Асылда ул зур уңышны югалта. Кыямәт көндәге уңышны югалта. Җәннәтне югалта. Мөһим бу дөньяда бу уңышлар түгел, безгә инде бу тәэсир итәргә тиеш түгел. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, инде бу дөньядагы ниндидер бу дәрәҗәләр, байлык, сәламәтлек булсын, башка нәрсәләр кыямәт көндә уңышка ирештен дигән сүз түгел. Бу бөтенләй туры килми торган әйберләр. Фақат бу дөньяда Аллаһ Тәала байлык бирде икән, кемдәдер нәрсәгәдер дәрәҗәгә иреште икән, байлыгы бар икән, балалары күп икән, бу нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәала бу кешегә нигъмәтне башка кешеләргә караганда күбрәк биргән бу өлкәдә. Күбрәк бала бирде икән, күбрәк бала нигъмәт биргән. Байлык бирде икән, Аллаһ Тәала күбрәк байлык бирде. Дөресен генә әйткәндә, байлыкка ирешкән, зур байлыкка ирешкән кеше мактанып утырасы юк. Байлык ул синең тырышлыгың белән килми. Ризык Аллаһтан, бу байлыкны Аллаһ Тәала сиңа туганчы язган. Син шулай бай булырга тиеш идең, бу байлык сиңа кергә тиеш иде. Чөнки бу дөньяда һәр нәрсә генә бирсә дә Аллаһ Тәала онтырга ярамый. Бөтен нәрсәбез Аллаһныкы, балаларыбыз, малларыбыз, тәнебез, сәламәтлегебез, бөтен нәрсәбез Аллаһ Тәаланың вакытлыча бу дөньяда биргән нигъмәтләрнең бер нигъмәте генә. Әгәр дә кеше мин ирештем, мин көннәр эшләдем, 20 сәгать эшләдем, мин югары белем алдым, үземнең тырышлыгым сәбәпле менә нәрсәгә ирештем икән, астагфирулла. Димәк, ул ялгышкан кеше. Ялгышмый. Киресенчә, Аллаһ миңа мөмкинлек бирде, Аллаһ Тәала миңа бу нигъмәтне бирде, менә байлык бирде миңа Аллаһ Тәала дип әйтергә тиеш, шулай танырга тиеш. Шуңа күрә бу фақат Аллаһ Тәала бу нигъмәтне аңа күбрәк бирде. Һәм кыямәт көндә сорау да күбрәк булачак. Чөнки бу дөньяда ниндидер байлык дәрәҗә ул кешенең дөрес яшәүнең сәбәбе түгел, билгели торган бер кирт әйберсе түгел, исәпли торган аны инде шу менә бу дөрес яши дип. Аяныш бу дөнья тормышына бәя биргәндә кешеләр менә шуны белән бәя бирә. Кайбер вакытта мөселманнар да күңелгә тия, апалар намаз укыйлар. Намаз укучы кешеләр килеп сорасан, инде ничек хәлләр, балаларын сорасан, ой менә балам менә укып бетерде, яхшы эшкә урнашты, ул квартира алды, фәлән машина алды дип, алар шушы дөньясы белән мактана. Үзе мөселман әби белә бу, әгәр дә намазсыз, гыйбадәтсез, бу харам кәсепләр белән анда, харам кәсептә эшләп тора, югары дәрәҗәгә эшкән, ул аны белән мактанып тора. Үзе намаз укучы, ла илаһа иллаллаһ дип танаган кеше, баласының квартирасы белән, машинасы белән
горурланып тора. Менә ул иреште ди. Астагфир, ул ирешмәде, Аллаһ аңа бирде. Әле бу бирде икән, ул сынау бит ул. Ул бит зур сынау. Шуңа күрә Гомар разыяллаһу анһу кайчан үзе халиф булганнан соң, Фарсы дәүләтләрен яулап кайтканнан соң, аңа өеп куйдылар, шуны хәле табыш белән кайттылар. Өеп куйдылар бер бүлмәгә бриллиантлар, алтыннар. Ул моны күрде дә елап җибәрде. Я Аллаһ диде, я Раббым, ни өчен моны минем гомеремдә бирдең? Ул шатланмады, сөенмәде бу байлык өчен мөселманнарга килгән. Ул белде, бу байлык таралачак һәм бу байлык сәбәпле күп мөселманнарның гыйбадәтенә зыян киләчәк, чөнки алар дөнья белән алданачак. Шушы байлыкны бит инде нәрсәдер аласы бар, кайдыр тотасы бар, һәм Аллаһ юлыннан тоткарлаячак, зыян китерәчәк. Шуңа ул аны аңлады һәм ул аның өчен сөенмәде, борчылды. Инде белеп торыйк, бу бәя түгел синең балан дөрес юлда, мактанырлык нәрсә түгел, борчылырлык нәрсә. Әгәр дә ул намаз укымый икән, ураза тотмый икән, ни мәгънәсе бар моның? Бу бит аны бу артуына өчен борчылырга кирәк, чөнки ул бүген намаз укымыйча, ураза тотмыйча, иманга килмичә, ул бу нәрсәләр аңа килеп тора икән, бу тагын да ерак, Аллаһтан ерак китәчәк бит бу кеше. Бу бала, бу килми иртәгә. Ул килергә мөмкин, әгәр дә тормышы булмаса, бер көнне мәчеткә килә. Нишләп булай әле? Менә тырышам, бер нәрсәм тормышым бармый. Килергә мөмкин иде, ләкин байлык китте, квартира, машина үсеп тора, дәрәҗәсе үсеп тора. Ул ерак китте, моның өчен борчылырга кирәк. Ул тагын да Аллаһтан ерак айта дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде шулай ук мәсәлән бер сүрәдә әйтә безгә аңлар өчен. Чөнки кайбер вакытта әйткәнемчә, без мөселманнар да бит шулай. Мәчеткә килде, мәчеткә о яхшы машинада килеп туктады. Ой, дәрәҗәле кеше, киемнәре яхшы. Без инде карыйбыз да сокланабыз. Ай, нинди уңышка ирешкән мөселман дибез. Ягъни аның да байлыгына карап, аны уңышка ирешкән дип әйтәбез. Юк, бу байлыклар бу дөньяда дөрес яши әле, уңышка иреште дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ман кана юриду al-hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib", ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә әйтә, кемдә кем бу дөньяны теләсә ди, ахиратны теләмичә, бу дөньяны тели. Менә дәрәҗә тели, байлык тели, бу дөньяны тели икән, бу дөнья белән яшәргә, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Без аңа моны бирәчәкбез ди. Ләкин кыямәт көнендә ди Аллаһ Тәгалә аңа бернинди өлеш тә булмаячак. Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды, дөньяда нәрсәгәдер ирешү, ирешмәү, бу беренчедән кешенең тормышына бәя бирә торган критерий түгел. Аллаһ Тәгалә чөнки дөньяны дингә бәйләп вәгъдә кылмады. Диндә булмаган кеше, кемдә кем дөньяны тели икән диде, Аллаһ Тәгалә нәрсә? Бирмим мин аңа, дингә килмичә дип әйтмәде. Ягъни алып куям моның кулыннан димәде Аллаһ Тәгалә. Тели икән дөньяны, Аллаһ Тәгалә бирәм диде. Дөньяны вәгъдә кылды. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтте, бу дөньяны бирәм. Ләкин кыямәт көнендә бер генә өлеш тә аңа булмаячак диде Аллаһ Тәгалә. Инде мөселман кардәшләрем, менә ялгышырга ярамый. Без хакыйкый уңышка омтылырга тиешбез һәм мондый карашларны ташларга тиешбез. Бу җәмгыятьтәге карашлар безгә тәэсир итмәсен. Атут күрәбез, тәэсир итә. Кешеләргә тәэсир итә һәм мөселманнар да шул ук исламда булмаган кешеләрнең максатлары белән шул ук юлларда, шул ук нәрсәләр белән яшиләр. Инде һәм әйткәнемчә, бүген көндә үзебездә дә шулай. Менә мәчеттә карыйсын, ул күп баласы бар. Ниндидер эшләрдә, простой эшләрдә, тостройкада, тегендә шундый мәшәкатьтә яши, балаларын да тиешле дәрәҗәдә киендерә алмый, үй шартларында шулай иске генә бер машинада йөри. Без ул кешегә җәлләп карыйбыз. Мөселманнар, ай, менә тормышы бармы инде моның? Укырга кирәк иде моңа, яки башка нәрсә кирәк иде. Әти-әнисе борчыла, башкалар борчыла, җәлләп карыйлар. Кимедә әйткәнемчә, бай кеше булса, ай, яхшы үйләре, машиналары, тормышы җиңел бара. Без бу кешегә сокланабыз. Бу дөрес түгел, бу дөрес фикер түгел, дөрес бәя түгел, дөрес бәя бирү кешенең бу уңышка ирешкән, бу ягъни уңышка ирешү белән бәхет тә бәйле бит. Ансына аерым бер вагыз башларга кирәк. Бәхет нәрсә ул? Бәхетне дә шушы дөньяви нәрсә белән бәйлиләр. Бу бәхеткә ирешкән, бу бәхетле кеше дип әйтәләр. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә менә Коръәндә шулай ук безне тәрбияли, күп вакыйгалар бирде. Без шулай уйласак, димәк, дөньяви күзлегеннән карап бу кешегә шундый бәя бирсәк, һәм дөньяви күзлегеннән нәрсәсер булмаса бу кешегә түбән бәя бирсәк, ләкин Аллаһ Тәгалә Коръәндә безне ничек тәрбияли? Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә Фиргауның вакыясын бирде. Фиргаун кем ул? Фиргаун
Ул Адәм галейһиссалам кыямәткә хәтле яшәгән кешеләр арасында иң залим кеше. Зулым, аннан да күп кыламыйлар. Залимнар күп булачак. Ләкин иң залим кешеләрнең берсе. Һәм аңа бик зур газаплар вәгъдә кылынган. Ләкин кем иде соң бу дөньяда? Ул бу дөньяда патша иде. Андый патшалык бүген юк. Бу мөмкин түгел андый патшалык. Ул инде патша белән теге хуҗаның айырмасы бар бит. Бүген хуҗалар бар, президентлар, алар хуҗа, алар ниндидер бер нәрсәгә хуҗа. Аларга куйган шикләрдә хуҗа. Вакыт белән шикләнгән, ниндидер законнар белән шикләнгән. Алар үзе теләгән эшли алмый бөтен киң мәгънәдә. Патшалар алар кемнәр булган? Алар өчен бер нәрсә юк. Закон алар, нәрсә тели шуны эшли. Бөтен кеше аларныкы, бөтен байлык аларныкы. Алар нәрсә тели шуны эшли. Бер нәрсә белән шикләнмәгән. Һәм менә Фиргавун шундый шиксез патшалардан булган. Алай гына түгел, әле аның үзенә дә илаһ итеп табынганнар. Аны илаһ итеп алганнар. Ул урамнан барганда аңа күтәрелеп караган кешенең башын чапканнар. Алар бөтенесе сәҗдәдә, аңа сәҗдә кыла торган, аны Аллаһ дип таныганнар. Астагфирулла, илаһ итеп алганнар. Аллаһ урынына күргәннәр. Инде менә аның байлыкларының, аның шиге булмаган. Аның дәрәҗәсенең шиге булмаган. Аның байлыгының шиге булмаган. Ул заманы өчен яшәү шартлары, аның дворецлары, сарайлары, байлыкларының шиге булмаган заманы өчен. Ләкин Коръәндә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Шулай безгә аның турында хәбәр бирде дә, ул кешеләр арасында, яшәгән кешеләр арасында иң бәхетсез кешеләрнең берсе. Иң уңышсыз кешеләрнең берсе. Һәм шулай ук мөселман кардәшләрем, бүген әйткәнемчә ниндидер мәчеттә булсын, ягъни дөньяда булсын, түбән яшәү шартлары белән, киеме белән, дәрәҗәсе белән, эшләгән эше белән, простой гына эштә шуны ялга барган кешегә берәүдә кызыкмый. Шулаймы? Ягъни ниндидер кызыкмый, уңышлы кеше дип санамый аны. Коръәндә киресенчә Аллаһ Тәгалә кемнәр бик күп пәйгамбәрләрнең тормышын бирә. Асылда кайберләрен карап китсәк, аларның тормышта бер нәрсәсе булмаган. Муса галейһиссалам, Гыйса галейһиссалам, Муса галейһиссалам вакыйгасын тәфсирләгәндә Аллаһ Тәгалә кайчан аны ул инде ялгыш анда бер үзенең кавымдашын яклап сугып аны яклаганда кеше үтерә, качырга мәҗбүр була һәм ул вакыйга бар, ул качып китә, инде аны үтермәсеннәр өчен Фиргавун гаскәре яки Фиргавун кешеләре үтермәсен, ул качып китә. Бер нәрсәсе юк. Ул шүлдән качып китә дә һәм бер җиргә килеп чыга. Анда теге су ичектәр хайваннарны алып килеп инде, анда кайдадыр көтүлеп тергәннән соң киләр дә су ичерә. Ул килеп утырды. Күз алдына китереп, ул кыяфәте нинди иде? Тузаннан беткән, сандалияләр тузган, тишек. Үзеннән ниндидер истәр киләдер, юл үткән, чәч башы тузган, шундый халәттә утыра. Анда утырган шушы көтүчеләр, көтүләрне алып килгән караганда ничек карадылар икән? Ой, бәхетсез. Ой, мискин. Кара инде моны. Бу уңышсыз кеше, үзләрен алар уңышлы кеше санагандыр ул вакытта. Ләкин Муса галейһиссалам тышкы кыяфәтеннән бүгенге көндә ул утырды, аның киртәсе, ул шундый киртәгә төртелгән иде, аның догасы бар. Аның өчен аерым бер вагыз кирәк. Аңлап бу вакыйганы. Ул шунда дога кылды Аллаһ Тәгалә. Чөнки ул кая барасын да белми, үзе белән нәрсә буласын да белми. Бу шундый киртәгә төртелде һәм ул дога белән Аллаһка мөрәҗәгать итте. Ләкин кешеләр аңа нәрсә? Бу бумш. Бу мискин. Бу мәхлук бер. Ниндидер мискин, җәлли торган мәхлук дип карадылар. Ләкин ул шушы авыр сынаулар үтте, бер нәрсәсе булмады. Золымнар күрде. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны нәрсә диде? Иң уңышка ирешкән кешеләрнең, Аллаһ каршында Аллаһка иң якын бәндәләрнең берсе, пәйгамбәрләр арасында иң югары дәрәҗәле пәйгамбәрләрнең берсе булып тора. Шулай Гыйса галейһиссалам. Гыйса галейһиссалам пәйгамбәрлек кылганда өстендә бер чапаны бар иде. Ул өйдән өйгә качып йоклап бирде, эзәрлекләмәсеннәр өчен, тапмасыннар өчен. Ул шулай яшәп, өе юк, семьясы юк, баласы юк. Пәйгамбәрлек вазифасын башкара, шушы мәшәкать күрде, авырлык күрде, бер нәрсәсе юк аның тормышта. Ләкин бүген күзлектән улакта кешеләр күзлегеннән карасын, бай кешеләр дәрәҗәсеннән караганда, аны кешегә дә санамадылар. Ул уңышка ирешмәгән бер мискин, җәлли торган кеше булып торадыр иде. Ләкин ул иң Аллаһ каршында зур уңышка ирешкән кешеләрнең берсе. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Безнең сөйкле пәйгамбәрбез Аллаһ каршында аннан да югары дәрәҗәгә ирешкән кеше юк. Нәрсә ул? Зур байлыгы бар идеме? Аннан көләләр иде. Таифка барып, ул дәрәҗәле кешеләр белән сөйләшкәндә, ислам диненә чакырганда, нәрсә көлделәр? Нәрсә Аллаһ Тәгалә
Синнен дә бер җүнлерәк кеше таба алмадымы? Безнең арадан бер бай менә дәрәҗәле, безнең дәрәҗәбез бай менә. Синең нәрсәң бар? Шу сине таптымы Аллаһ Тәгалә? Синме Аллаһның илчесе дип аннан көлделәр. Чөнки аның бер нәрсәсе юк иде. Йөргәндә ул Таифтан аны куып чыгарганда нинди хәлдә иде? Ул Таифка хәле үзенең хезмәтчесе белән Мәккәдән инде чара калмач, Мәккәдә аны каршы кабул итмәгәч, ул соңгы чара иде. Китте Таифтагы кешеләргә мөрәҗәгать итеп карыйм, ул кешеләр инде әйбәт дип уйлады, кабул итәрләр дип уйлаганда, ул Таиф бер безнең бүгенгә бер яхшы табигатьле урын. Гараплар анда барып ял итә торган, анда табигать яхшы. Тауда һава чиста, сулар, агачлар, шушы оазисларда Мәккә Курайшның дәрҗәле кеше анда барып ял итәдер иде. Бер валлаһи алам ул вакытта инде туры юл юк. Бүгенге көндә 70 километр булса, ул вакытта инде шулдан барырга кирәк. Дия белән, ул хезмәтчесе белән дия белән бармагандыр, дия баргандыр. Шушы юлны үтте, аларны дәгъват кылышы берничә көн дәгъват кылып йөрде, аны бөтен җирдән кудылар. Мәсхәрә кылдылар. Ул юл үтү сәбәпле киемнәре тузанланган. Шулаймы? Тирләгән, аяк киемнәре тузган. Хәлдә соңына куып чыгардылар. Һәм артларыннан балалар шушы җүләләр, алар бит белми, балалар да җүләләр дә белми. Аларга әйттеләр бу кеше куарга, мәсхәрә, алар артыннан аны төрле сүзләр әйтеп ташларга тып кудылар. Аның ташлагып каннары агып, шушы сандалиялары шүптер канда барды. Бер 3 мил шәһәрдән барганчы шушы мәсхәрәне күреп барды. Ул анда китеп алар куудан туктагач хәлсез бер койма кырыена утырганда ул нинди хәлдә булды икән? Аны күргән кешеләр аннан көлеп калды. Әйтәм, җүләләр, балалар, бөтен кеше аннан көлеп карады. Йөрмә монда, бар. Бар, йөрмә монда. Син нәрсә безнең монда йөрисең? Син нәрсәң бар? Син кем? Безне иратып йөрисең дип. Аны куып чыгарган ул нинди хәлдә иде? Умар разияллаһу анһу киреп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай таянып, ул нинди таш сәкедә ятадыр иде. Анда бер шыпта. Бүген андый нәрсәләр юк та инде. Камыштан үргән шыптада йоклап ятады, баш астында таш. Ул шулай кулына куйган иде. Мөхәммәд Умар разияллаһу анһу күрде дә. Ул шулай кулына таянгач, аның тәнендә шыптаның батып кергән эзләрен күрә, Умар разияллаһу анһу җылап җибәрде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям: "Я Умар, нәрсәгә җылыйсың?" диде. Ул әйтте: "Я Расулулла, ниндидер кафирләр, Византия императоры алтын дворецларда тора, ниндидер йомшак караватларда йоклый, яхшы ризыклар ашый. Анда Фарсы империясының патшалары, иш тиенгә бәйхәсе булмаган кешеләр, кафирләр, шушы дөньяның нигъмәтендә яши. Син Аллаһның Расулы, кара инде моны" дигәндә, шулай җәлләп ул аны җылап җибәрде. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә? Аңа ачуланды. Син нәрсә, Умар, диде. Алар бу дөнья белән яши. Бу дөнья уңышы белән яши. Аларның урыны җәһәннәм. Без шушы ахират уңышы өчен яшибез, диде. Бу дөнья өчен түгел, диде. Син нинди уй? Ягъни ул аның шушы уен тыйды. Бездә шул уй бар бүгенге көндә. Без шушы кешеләргә сокланабыз, омтылабыз. Иш тиенгә ярамаган кешеләр белән хакыйкый уңышка ирешкән кешеләрне без җәллибез. Шуңа күрә Умар разияллаһу анһу урышты. Син нәрсә, диде. Мондый уйны башыңа да китермә. Без бит алар өчен дөнья, яшәсеннәр дөньяда. Дөнья белән Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды аларга дөньяны, яшәсеннәр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу пәйгамбәрләрне кем диде? Иң уңышлы кешеләр диде. Иң уңышлы кешеләр диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, инде бездә дөрес бәя белән яшәргә, дөрес фикерләр белән яшәргә кирәк. Тәсирләрне гәрми дөнья белән. Дөнья ул киләчәк. Менә асылда нәрсә? Дөнья вәгъдә кылган. Ризык Аллаһтан. Ул биләнгән. Син аны күпме тырышсаң да ашыннан артыгын ала алмыйсың. Безгә шул биргән ризыкны, нәрсә Аллаһтан керәсе ризыкны, нәрсә халал юл белән эзләргә кирәк. Кайбер вакытта без уйлыйбыз, тырышлыгыбыз җитми, күбрәк тырышсам була дип, менә шушы фикер кереп, кайбер вакытта кешеләр харама кирип китә. Һәм гыйбадәтләрен калдырып халал юл булсын, күбрәк игътибар бирә бу нәрсәгә. Күбрәк булыр дип уйлый. Халал юл булсын, күбрәк тырышлык куя. Артыгы кирми аны. Шуңа күрә күбрәк гыйбадәт кылырга кирәк, күбрәк изгелек кылырга кирәк, күбрәк садакалар бирергә кирәк. Малны арттырып булмый, малның бәрәкәтен арттырып була. Шуңа күрә безнең максат бу дөньяда кәсепне күп кылу түгел, халал юл белән шушы билгеләнгән ризыкны халал юл белән генә эзләргә кирәк. Ул үзе керәчәк. Син харам юлга кирдең икән, ул керсә дә ул инде аның бәрәкәте югала, син югалтасың киресенчә. Синең малыңның бәрәкәте югала да, син күләме артмый. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, әлбәттә менә без
бу дөнья уңышына омтылырга тиеш түгел, ахират уңышына омтылырга тиешбез. Ахиратта безгә бәя биреләчәк. Һәм мондый кешеләргә кызырга тиеш түгел. Инде әйткәнемчә, бүген мутәссир итә бит ул. Карамыйк мондый нәрсәләрне. Бу бит без яшибез кафир җәмгыятендә. Күпчелек кеше безнең ислам динендә түгел, ла илаха илляллаһ белән яшәми, Аллаһны өстен куеп. Алар бу дөнья белән яши. Без инде алар сайлаган, без аларга инде кушылып китмик, безнең үзебезнең юлыбыз бар. Алар сайлаган, алар юл белән бара. Һәм алар өчен әлбәттә мондый кешеләр дәрәҗәле булып тора. Шуңа күрә алар сокланалар, шундый кешеләр сөйләп, бер генә әйткәнемчә, передачада да кемнәрне чакыралар? Иң беренче иң күбе артистлар. Алар инде горурланып сөйли, дәрәҗәсе белән сөйли. Асылда җырчылар, анда ниндер артистлар булсын, башка шушындый өлкә асылы белән ул бернинди бәхәсе юк. Менә бу ялган нәрсә, ялган, борылган. Аллаһ каршында буларның бәхәсе юк. Булар ирешкән нәрсәнең бәхәсе юк. Дөнья уңышы, дөньяда ирешкән уңышларның бәхәсе юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер вакыт сахабалар белән барганда бер үле бәти сидә сасы инде, үле сасып ята. Кыртлаган бәтине калагыннан тота күтәрде дә сахабаларына әйтте. Кайсыгыз диде, 2 дирхамга шуны сатып ала диде. Борыннарын кабып, я Расулулла, бу безгә бушка да кирәкми, нәрсәгә кирәк бу? Шунда әйтте, менә Аллаһка диде, дөнья. Менә шушы сезгә ничек бу кирәк түгел? Ихтибарсыз бу үләк сәбәт, ихтибарсыз, бу кирәк түгел беркемгә дә, ихтибарсыз. Беркем дә моңа омтылмый. Аллаһка бу дөнья диде шулай. Шуңа күрә сезнең дөньяви, әгәр дә кешеләр дөньяны илаһи итеп сайлап дөнья белән яшиләр икән, аларның иңешкән уңышлары Аллаһ бәхәсендә бәхәс юк аның кыямәт көндә. Юк моның бәхәсе. Алар өчен ул мөһим. Алар горурлана, алар бер-берсен мактый, исемнәр бирә, дәрәҗәләр бирә, шушыларны мактап сөйлиләр, буңа омтылалар, аларга ул мөһим шикелле. Но Аллаһка бу мөһим түгел. Аларның бу ишкән урышлары, уңышлары, бу дөньяда инде байлыклары, дәрәҗәләре, сарайлары кыямәт көнендә бернинди роль уйнамый. Кыямәт көндә ихтибарсыз бу Аллаһка диде. Шуңа күрә моны бу хадисны тоже дөрес аңламыйча, менә дөнья Аллаһка шулай бу хадисны шулай әйтәләр кабыракта. Ихтибарсыз, мин ихтибар итмим, кирәк түгел бу дөнья. Бу да дөрес түгел. Бу да дөрес түгел. Бу ихтибарсыз дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем дөньяны табынып яши, дөньяви уңышка шушы нәрсәгә омтылып яшәгән кешенең бу ирешкән уңышлары, бу нәрсәләре кыямәт көнендә бәхәсе юк дигән сүз. Безгә Аллаһ Тәгалә тыймады, безгә мөһим халал юл белән ирешү, ул гыйбадәтләргә зыян китермәсен. Ул халал юл белән булсын. Бөтенесе дә ислам динендә рөхсәт ителгән. Без бу уңышка ирешәбез икән, ниндидер дәрәҗәгә ирешәбез икән, ислами дәрәҗәгә, ислами күзлектән дәрәҗәгә яхшы җитәкче булабыз икән, яхшы галим булабыз икән, яхшы бай булабыз икән, ярдәм итүче. Бу мактала торган уңыш. Бу мөселманнар омтылырга тиеш уңыш. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, әлбәттә әйткәнемчә, бүгенге көндә Аллаһ каршында ишти бәхәсе булмаган кешеләр чыгып үзләренең уңышлы тормышларында сөйлиләр. Без инде моны карарга тиеш түгел. Шуңа күрә балаларыбыз да шулай бит. Кем бүген ислами шәхестәр аларның омтыла торган бер шундый авторитет дип әйтик, омтыла торган булып тора, кызларыбыз анда, Фатима анабыз, Хадиша анабыз, бөек сахабияләрнең тарихын беләбез, омтылыш булып торамы? Юк. Юк. Ислами кешеләрме хаҗга барганнан соң Сауд Арабистанда карыйм, бөтен Мәккәдәге балаларның майкалары ниндидер футболистның майкасы исеме. Бөтенесенең исеме язылган, шуның белән урамда йөри, кумир илаһиләре омтылалар. Бүген ислами дөньяга да менә бу нәрсәләр керде. Футболистлар бу кертәләр. Бу футболист кеше үзе дә сизмәстән булар илаһигә әйләнде. Аларның тормышын беләләр. Аның фәлән акчасы бар икән, шуны кара нинди машинасы бар. Астагфирулла, бу бит исламны бузу өчен кертелгән. Бу кешеләр ниндидер көрәшчеләр булсын анда, ислами ниндидер сугышларда җиңгән, кумирга әйләнәләр. Бу мөһим түгел, бу кумирлар түгел. Бу мөселманнарны алдау өчен, дөньяга омтылдыру өчен кертелгән безнең дошманнарыбызның шушы гамәлләре. Һәм аларның интернетта кирсән, ниндидер бер галимнең подпискасын карасаң, бу кеше сиңа җәннәт юлын күрсәтә. Бу сиңа кирәкле кеше. Бу кумир булырга тиеш, бу галим синең. Ул ниндидер шушы кешеләрнең 100 миллион, 500 миллион
подписчиклары булган футболистлар бар, артистлар бар. Асылда күпме кешегә илаһи булып әйләнде. Һәм күрә моңа юл куярга ярамый. Безнең балаларыбыз мөселман балаларына бу кумирлар булырга тиеш түгел. Буларның тормышын кайчан туган, кайчан үлгән, күпме акчасы бар, кайдан күпме нәрсәсе бар, нәрсә әйтә көн саен. Иртә белән нәрсә әйткән, кич белән нәрсә әйткән карап торалар. Бу нәрсә дигән сүз? Астагфирулла. Бу инде менә шушы аят безгә моны аңлата. Алдана күрмәгез. Булар без омтыла торган кешеләр түгел. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, сорау туа нәрсә белән? Нәрсә белән кыямат көнендә менә шушы уңышлы кеше булып була, җәһәннәмнән котылып, җәннәткә кирип була. Нәрсә белән? Әлбәттә, шушы гыйбадәтләр белән. Аллаһ юлыннан тайпылмыйча, күп изгелекләр кылып, иң беренче Аллаһ кушканнарын үтәп, Аллаһ тыйганнардан тыелып, һәм мөмкин изгелекләрне күп кылып моңа ирешеп була. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Хакыйкый уңышка ирешүчеләрдән булсак иде. Дөрес фикерләр белән яшәп, бу дөнья безне кызыктырмаса иде. Дөньябыз шушы ахиратны кәсеп итә торган бер игенлеккә генә әйләнсә иде. Һәм шушы сынауларны дөрес итеп үтеп, дөрес гамәлләр белән яшәп үтеп, иман белән бу дөньядан китеп, шушы кыямат көнендә менә бу аятта әйтелгән җәһәннәмнән котылып, җәннәткә ирешүчеләрдән булсак иде, хакыйкый уңышка ирешүчеләрдән булсак иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух.